Утырышка шәһәр мәктәпләрендә белем алучы сигезенче-унберенче сыйныф укучылары чакырылган иде. Аның барышында балалар кызыклы һәм киңкырлы журналист эшенең үзенчәлекләре белән тирәнтен танышты. Кулларына блокнот һәм ручка алган кызлар үзләренең тирән кичерешләре, яңалыклары һәм идеяләре белән уртаклашты. Журналист булырга җыенам. Монда минем беренче адымнарым дип саныйм инде мин. Мин үземнең язган, үземнең язган рассказларымны җибәрәм анда. Монда китерәм. Үзем дә статья язам. Бик тырышам инде. Чараның максаты укучыларны журналист һөнәре серләренә төшендерү, башлангыч күнекмәләрне алу, шулай ук иҗади сәләтне барлауда һәм аны үстерүдә ярдәм итү. Бүгенге җыелган состав, ә алар нигездә шәһәр мәктәпләре укучылары, миңа калса, буш кызлардан тормый. Аларның кайберләре бүгеннән инде журналист һөнәрен сайларга ниятли, кайберләре бүгеннән шигырьләр яза. Кайберләре бүгеннән хикәяләр язарга тырыша. Димәк, аларның укучыга әйтер сүзләре бар. Һәр кабинетта эш кайный. Шуңа да карамастан, редакция хезмәткәрләре кызыксындырган сорауларга җавап бирергә тырышты. Булачак журналистлар өчен махсус рубрика ачылачак. Әлеге көтелмәгән яңалыкны балалар сөенеп кабул итте. Без аларга аена бер тапкыр утырыш үткәрергә сөйләштек алар белән һәм аена бер бит бирергә сөйләштек. Димәк, аларның үз битләре булачак. Шуның белән без газета укучыларыбызның санын киңәйтергә, составын үзгәртергә дә ниятлибез. Яшьрәк, мәктәп яшендәге балаларны тартырга җыенабыз. Миңа калса, бүгенге кызларның кызыксынып килүләре шушындый нәтиҗәне бирер дип өметләнәм. Һәм озакка сузмыйча, менә авыллардан татар телендә язучы, татарча иҗат итүче балаларны да чакырырбыз дип ниятлибез. Менә мондый дуслык һәр ике як өчен дә файдалы булса, без бик шат булыр идек. Әлеге чараны оештыручылар сүзләренә караганда, андый очрашулар һәрдаим булып торачак. Шулай ук газета редакциясе социаль челтәрдә махсус бит булдырды. Биредә һәр теләгән кеше үзенә кызыклы яңалыкны таба ала.